Сегодня у Гульнары день рождения. Хотим услышать от тебя для нее пару слов. Гульнара, поздравляю вас с днем рождения. Хочу вам искренне пожелать здоровья, счастья, любви, благополучия, всего самого наилучшего, чтобы ваши цели, которые вы ставите на жизнь, будут реализованы, и чтобы все, что вы наметили, у вас получилось. Мы собираем букет из комплиментов и приятных пожеланий для Гульнары сегодня. Самое главное — здоровье. Было бы здоровье, будет все. А так, конечно, финансово хорошего положения, какого-то такого любви, счастья. Но это, конечно, самое главное, наверное, для женщины — это женское счастье, потому что если у нее будет женское счастье, ей, в принципе, и денег не надо будет, так скажем. Так что самое главное, чтобы она была счастлива. Мин Гөлнараны шундый матур көне белән котлыйсым килә. Анарга зур бәхет, шатлык телим, исәнлек, саулык телим. Шундый матур, зур гомер итсен. Менә безнең Гөлнара сиңа нәрсәсе белән ошый? Ул бик тәртипле һәм яхшы хатын, кыз. Ул бик матур, уңган, сөйкемле, очень ответственная, всегда готова прийти на помощь. Гөлнара, бу җылы сүзләр синең өчен генә бүген. Исәнмесез, минем исемем Камил. Мин бу татар җыелышына 22 елда гына бара башладым. Мин Гөлнара апаны бик яхшы белмим, бәлки мин беләм шул, ул бик яхшы кеше. Мин аңа шулай ук игелекле, шундый матур, якты кеше булып калырга телим. Аңа исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, шундый әйбәт кеше булып калырга бик телим. Рәхмәт сезгә, Гөлнара апа. Вот обычно желают счастья, здоровья, семьи, хорошей, в смысле, любви. Ну, это все так, по заводским настройкам желается. Самое главное, оставайтесь, пожалуйста, такой же позитивной, классной. Мы с вами оба скорпионы, поэтому и я вдвойне вас еще больше поздравляю. Поэтому, ну вот, да, наверное, все. С днем рождения! Гөлнара, сине туган көнең белән котлыйм. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер, ике дөнья бәхете теләп калам. Гел шундый ук мәрхәмәтле, рәхимле кеше булып кал. Гөлнара, туган көнең белән котлыйм сине. Син молодец. Бу штабта иң матур кыз син. Наверное, как и все желают обычно, счастья, здоровья, успеха в жизни. И оставайся такой же активной. И спасибо тебе большое за то, что все это помогаешь организовывать. И, ну, удачи, да, еще. Счастливой жизни, счастливом браке, чтобы дети были счастливы и чтобы все было хорошо дома. Гульнара, я хочу тебе пожелать счастья, здоровья, ну и то, что ты мне желала, идти вперед, никогда не сдаваться, видеть цель, идти к ней, никогда не сдаваться, видеть и думать, чувствовать. Все, что ты задумала, что все сбылось. Ты очень классная девушка, с тебя хочется брать пример, только алга. Гульнара, безнең монда алып баручы, син бигрәк күп эшләр эшлисең. Сине тәбрикләйм кили туган көнең белән. Иң изге теләкләр сиңа. Иң беренчесе саулык, бәхет. Күп кенә көч мондый проектларны кулланып алып барырга. Син бигрәк күп файда китерәсең. Бигрәк безгә полезный, без сине бик ценим. Шуңа күрә без сиңа иң күбе көч, саулык, бәхет, яныңда бик кенә күп бигрәк әйбәт үзеңә кешеләр булсын, теләгән теләкләрең бөтенесе исполняться ителсеннәр. Гульнара, туган көнегез белән, желаю тебе оставаться такой же светящейся, такой же радостной, такой же прекрасной девушкой. Будь всегда в центре внимания, как это происходит обычно в твоей жизни. Пусть все прикольные твои идеи всегда воплощаются, и пусть всегда будут рядом люди, которые тебе в этом помогут. С днем рождения! Дорогая Гульнара, я хочу поздравить тебя с днем рождения и сказать, что дело, которое вы делаете, это очень ценно для всего землячества, и я думаю, этот вклад определенно будет оценен, и еще долгие годы мы все будем вспоминать, насколько это было важно, и это будет очень важное воспоминание именно наших студенческих лет. Поэтому огромное спасибо. Әйдәгез, 3:15. Гульнара апа, туган көнегез белән! Без сезне бик яратабыз. Признание в любви Гульнаре сегодня. Исәнмесез, Гульнара, туган көнең белән. Желаю, чтобы счастье было широко, как вся наша планета, и радости невероятное количество. Хочу пожелать Гульнаре крепкого здоровья, процветания во всех ее будущих планах, чтобы она оставалась такой же жизнерадостной, оптимистичной, готовой объединять людей, новые таланты, которые приходят сюда в штаб, раскрываются, вместе придумывают что-либо интересное и развиваются вместе, самое интересное. Хочу, чтобы все планы сбывались, все желания осуществлялись. Вот. Здоровья, счастья, любви. Гульнараны без чын күңелдән котлыйбыз туган көне белән. Ул бик күп яшьләр өчен эш алып бара. Ул тырыша. Яшьләр аны бик яраталар. Мин кайчагында көнләшәм. Аны күбрәк яраталар миңа караганда. И дөрес эшлиләр. Менә ул татар теле турында бик кайгыра. Аның бөтен нәрсә булачак, ул бик тырыш кеше. Шуңар аңар сәламәтлек яхшы. Яхшы сәлам аның әти-әнисенә шундый кыз тәрбияләгәннәр өчен. Ул дуслар ярата, кешеләр ярата, штаб ярата. Менә ул штабта 8 ел инде. Ничә кеше өйләнде, ул таныштырган, ничә кеше эш тапты, ничә кеше даруланды. Аңар менә көн буе, аңар көнгә шалтыраталар йөзләр, 200 кеше. Һәрберсенә кирәк җавап бирергә, һәрберсенә игътибар кирәк. Шулай иттереп, ул бик тырыш, аның эше, эш хезмәте бик зур. Как на чашу весов положить вот ту частицу души, сердца, которую она вкладывает в молодежь, чтобы молодежь между собой общались, дружили, чтобы они продвигались. Вот она в штабе у нас уже восьмой год. Наверное, поблагодарить родителей, что воспитали такую дочь с таким энтузиазмом. Вот какие главные ее качества? Ул рухлы, иманлы, тәрбияле, җыйнак, сөйкемле, тырыш. Шулай иттереп аңар пожелаем здоровья хорошего, удачи. Все, что она о чем мечтает, у нее обязательно должно получиться. А то, что она столько сил, сердца, души вкладывает вот в молодежное татарское движение, мне кажется, это сторицей вернется. Алла Тәгалә бөтен нәрсә күрә, и аңар кире кайтарырга бөтен нәрсә тиеш. Дорогая Гульнара, все уже поздравили тебя с твоим днем рождения, и настала моя очередь. Я же хочу сказать, что все эти пожелания, какие они ни были, хорошие или очень хорошие, я желаю, чтобы все они сбылись в этом же году. Поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе всего самого крутого. Гульнара!